Хәзрәт, ник дуңгыз ите ашарга ярамый? Әүзу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Дуңгыз итен татарлар, мөселманнар бер вакытта да ашамадылар, ашамыйлар. Һәм күп кенә кешеләр дуңгыз итен ашамауны бәйләп карарга телиләр гарәпләр белән. Имеш, гарәпләрдә чүлдә дуңгыз ите бик тиз бозыла, майлы булу сәбәпле. Шуңа күрә дә инде Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям бозык итне ашамас өчен дуңгыз итен тыйган дип әйтәләр. Димәк, аны дөрес итеп сакласаң, холодильникта сакласаң, мәсәлән, Россиядә яшәсәң, дуңгызны ашарга ярый дип әйтүчеләр дә бар, кызганычка каршы татар кешеләре арасында да. Ләкин чынбарлыкта ул инде бөтен милләткә, бөтен халыкка тыелган булып санала. Гарәп булсын, татар булсын, хәтта урысларга да Библиядә дуңгыз ите ашару тыелган. Инде ни өчен тыелган? Беренче сәбәбе Аллаһ Тәгалә тыйган моны. Үзе теләп, һәм дә ки, әлбәттә инде аның әмере белән без аны ашамыйбыз. Һәм Аллаһка шөкер, хәзер инде галимнәр дуңгыз итенең тыелу сәбәпләрен дә беләләр. Мәсәлән, минем бер дустым бар иде, ул ветеринар. Шул дуңгыз итен микроскоп аша караганнан соң ул әйтә, мин аны бүтән ашамыйм ди. Мин әйтәм, нишләп дигәч, анда шуның кадәр микроблар ди, шуның кадәр анда паразитлар ди. Аны авызга да алып булмый. Әгәр моны күрсәң, куркасың, кысасы килә башлый ди. Менә шуңа күрә дә дуңгыз итенең пычрак булуы сәбәпле тыелган дуңгыз ите. Шулай ук дуңгыз ите кешегә бик начар йогынтыясы, аның холкына. Чөнки дуңгыз үзе начар холыкка ия хайван булып санала. Американнар инде расладылар, кеше нинди ризыкны ашаса, шул ризыкның холкын ала икән. Ул гына түгел, дуңгызда адреналин бик күп икән. Мәсәлән, аны суйган вакытта дуңгыз адреналинны бүлеп чыгара үзенең итенә. Һәм шушы ит белән ул безгә керә. Безгә кергән адреналин ул безне ярсыта. Шуңа күрә хәзерге вакытта кешеләр бик тиз ярсучан һәм кызып китүчән. Ни сәбәпле? Аның бер сәбәбе ашаган ризык, шул ук исәптән дуңгыз ашауда. Менә шушы һәм башка бик күп сәбәпләр аркасында дуңгыз ите хәрам булып санала, пычрак булып санала. Һәм инде Аллаһ Тәгалә шуңа күрә дә Коръәни Кәримдә турыдан-туры дуңгызны ашау тыела, бу шайтан гамәле, бу пычраклык, бозыклык дип әйтә. Һәм шуңа күрә моны ашаган кеше инде үзе дә шул ук пычраклыкка баткан була. Ашамаган кеше әлбәттә инде чиста була, саф була һәм шул сәбәпле үзенең җанын да, тәнен дә чиста тота.